Сәлем дуслар. Без инде менә хәзер июль айының уртасына килеп җитәбез. Бу айны безнең халкыбыз элек-электән шиллә ае дип йөрткән. Шиллә булгач инде кызу, эссе вакытны күз алдында тотарга кирәк бит инде. Менә шушы вакытта гына ашый торган халкыбызда шулай ук махсус ризыклар булган. Ләкин менә без бүген шушындый шиллә вакытында ашала торган, ләкин хәзерге вакытта әзерләнә торган бер ризык әзерләрбез. Ул туңдырма. Туңдырманы инде хәзер менә үй шартларында да бик җайлы гына, җиңел генә әзерләргә мөмкин. Аның өчен безгә менә фақат 2 генә ингредиент кирәк булачак. Аның берсе 33% сөт өсте куертылган, куе сөт дип әйтәбез бит инде. Икенчесе кайнатылган сөт. Хәзер безгә менә бу куе сөтебезне блендер ярдәмендә күпертергә кирәк булачак. Аның шарты инде сөт безнең ул салкын булырга тиеш. Менә мин хәзер савытка салам. Һәм күпертеп алачакмын. Дуслар, безнең менә сөт өстебез шулай без аны куерттык, күперттек. Без аңар хәзер куертылган сөтебезне салабыз һәм яңадан бераз күпертеп алабыз. Хәзер менә без шушы куертылган массаны савытка салып, өстен каплап, суыткычның салкын урынына куябыз, туңдырырга. Дуслар, безнең менә суыткычка куйган туңдырмабыз шушылай катты. Хәзер бит инде менә җиләк вакыты. Аңар инде төрле табынга биргән вакытта, балаларга биргән вакытта җиләкләр белән, варенье кайнатмалар белән бирергә мөмкин. Менә без аны бүген җир җиләгеннән кайнатма белән бирәбез. Менә шушылай. Менә ул шушылай каты хәлдә бик тәмле туңдырма килеп чыга. Искиткеч тәмле.